7-нче мәктәптә эшләп килүче мәктәп яны лагерына йөрүчеләрнең көне иртәнге зарядкадан башлана. 200-гә якын бала 8 отрядка бүленеп язгы каникулларын уздыра бирде. Шунсы әһәмиятле отрядлар эшчәнлекләрен теге яисә бу юнәлештә алып баралар. Берәүләр имтиханга әзерләнә, икенчеләр спорт белән шөгыльләнә. Детям этот лагерь помогает вот именно подготовиться к соревнованиям, к товарищеским играм. То есть, чтобы в каникулярное время дети не занимались, там, имеется в виду, компьютерами, телефонами не сидели. Зарядка ясауны төгәлләгәч, балалар ашханәгә иртәнге ашка агыла. Лагерда туклану 2 тапкыр оештырылган, булар иртәнге һәм төшке аш. Педагоглар балаларның язгы каникулын файдалы итеп уздыру өчен тырыша. 7 көнлек ял программасы бай, кызыклы итеп төзелгән. Күп төрле күңел ачу чараларын үз эченә ала. Уеннарның күп өлеше саф һавада уза, бүлмә эчендә утырганчы хәрәкәтләнеп, балаларның сәламәтлекләрен ныгытып калырга тырышалар. Укучыларның ялын оештыруда яшьләр эшләре идарәсе белгечләре дә катнаша. Мы решили, что мы будем не только в втором лагере работать, а еще и на пришкольных лагерях. Считаю, что это очень классная идея, нас позвали, сказали, давайте придем, поможем, конечно. И мы ребята хотят поработать с детьми, они соскучились по детям, и они готовы сюда выйти, помочь. Балаларның каникуллары файдалы һәм күңелле үсен өчен педагоглар көчләрен дә, белемнәрен дә кызганмыйлар. Адилә Борханова, Денис Ипатов, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.